Qozan Экспо майданчығында Россия спорт державысы Холыгара спорт форумы ашылды. Толырақ алдағы язмада. Экспозиция белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе президенты ярдәмчесе Игорь Левитин, Россия спорт министры Олег Матыцын, Фина президенты Хусейн Әл-Мөсәлләм танышты. Форум ачылышында демография милли проектының спорт тормыш нормасы федераль проекты кысаларында төзелгән 2 яңа спорт объекты да тәкъдир ителде. Вот эти два объекта в совокупности на 450 миллионов рублей. Мы благодарим федеральное правительство за поддержку и надеемся, что эта программа будет дальше продолжена. Бигзур Ахмад, большое спасибо. Шулай ук Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Олимпия комитеты президенты Станислав Поздняков белән дә очрашты. Очрашуда катнашучылар Россия җыелма командасы составында Татарстан спортчыларының Токиода узган Олимпия уеннарында чыгыш ясауы нәтиҗәләре, шулай ук атлетларны 2022 елда Пекиндагы кышкы Олимпия уеннарына әзерләү турында фикер алышты. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.